Турыш авылының түрендә табигать тынлыгына төренеп утырган кичкенә генә йортта 9 дистәсен түгәрәкләргә өлгергән легендар тракторчы, хезмәт ветераны Лерон Гыйльфанов гомер итә. 40 елга якын тимер атны иярләгән, гомере буена һөнәренә тугры калган кеше ул. Ömür vakiyine şu kolxozda 4 türlü tarafta ağır texnika güçün işini de işledim. Bana şundan pensiya çıktım indi. Profesiyonu alıştırmadım ben, alıştırga boladır ya iteler ikinci yerge dedi. Bir okuğaç netkeş, gel şolay işledim indi. Eli iş arasında oğul kişilerine yardım ederim, otun sağlam bilen anda. Үз гомерендә 18 тапкыр үлемнән кала Лерон абый. Кышын ык аркылы чыкканда трактор белән боз астына китү дисеңме, трактор астында кала язу дисеңме, барысын да күрергә туры килә. 62-нең 16 феврале. Biz кайткан чагында безнең тракторлар кирмәгәне, бер иптәшалдан кирип китте, күпернең ортасына кергәне. Чыгалмай инде, күпернең бер рәтен сүткәннәр, такталарны гел. Мәйдә минем тракторны шул апчыга якты. Трос белән тегеләрне инде монда калганнарны сөйләп чыгарыбыз дип. Мин тракторга үзем инде иптәш тә бар инде, ул икенче. Хәзер күпмедер 1-2 метр барган җирдән инде ничектер төшеп кителде инде трактор кинәт кенә. Су мине күтәреп, ишектән чыгып, анда 1 метрлап махырга инде гел опшый ватылган. 60-нчы елларда Лерон Гыйльфанов исеме район газетасы битләрендә мактап телгә алына. Шагыйрь Мөҗәһит Әхмәтҗановка аның прицепчиге булып та эшләргә туры килә. Ул безне уйнарга өйрәтте, ул безне кешеләрчә иттереп сөйләшергә өйрәтте, уйларга өйрәтте һәм гомумән ул безне кеше буларак тәрбияләде. Бүгенге көнгә хәтле без Лерон абыйны, аның авылдашлары онытып бетермибез. Ул безгә һәр вакыт бөтен яктан да үрнәк булды. Бүгенге көндә дә ул үрнәк. Без аның кайткан сайын аның белән күрешмичә, ихатасына кирмичә китмибез. Лерон абый районда үткән сабанчылар ярышында 2 тапкыр беренчелекне алган. 1969 елда хөкүмәтебез аны хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләгән. Ул бүген дә актив тормыш алып бара. Юбилей хөрмәтенә җыелган якыннары, авылдашлары да Лерон абыйга соклануларын яшермәделәр. Район башлыгы Альберт Хуҗин Лерон Гыйльфановны 90 яшьлек юбилей белән тәбрикләп, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаппаровның котлау хатын, район башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. Сердечно поздравляю вас с юбилеем. В связи со знаменательным событием в вашей жизни примите искренние слова благодарности за многолетний плодотворный труд и значительный личный вклад в развитие агропромышленного комплекса Республики Татарстан. 90 яшы тулган көннәрдә Лерон Гыйльфанов үзе язган китабын кулына алды. Истәлекләр, уйланулар, көндәлек язмалары тупланган утлы кисәү китабын юбилейына бүләк итеп аңа улы Ләбиб Лерон тапшырды. Белмичә калды. Бу вакытында 2017 елның безнең яш журналында басылган иде. Андан истәлекләре менә шушы Мөслим җирлегендә, Мөслим җирендә, Турыш авылында, Иске Карамалы авылларында шушы басудан кайтып кирмәүе, көн-төне эштә булу турында һәм үзенең язмышы, ятим үсүе хакында, әтисенең Ватан сугышында хәрәк булулары, туганнары, нәселләре турында менә китап шушы турында ул яратып язган әсәр. Ялгызы гына берничә ел үтсә дә, Лерон абый тулы канлы авыл тормышы белән яши, тавык чебешен тота, бакча үстерә. Теплицасында кыяр помидорлары өлгереп утыра. Бакчасында ни телисең шул бар. Ишек аллары йорт тирәсе чәчәккә төренгән. Бу эштә аңа балалары, туганнары гына түгел, игелекле күршеләре дә ярдәм итә. Төп йортның җылысын бүген дә саклап яшәүче Лерон абыйның язмышы тулысынча авыл аның кешеләре белән бәйләнгән. Ул бүген авылның киләчәге өчен борчыла. Авылга бик канагат мен, бик güçlü kişiler çıktı indi, başlarılar manda, lütçikler var, agronomlar, branşlar, mekazatorlar var. Koysup, yaşlar olay nitmeyler şu mana bek. Koysup teplenip, üzerine bulsa etmeyler. Сюжетыбыз геройы гаделлек сөюче, дөреслекне яратучы кеше. Игенче хезмәтенең бөтен эшкәлекләрен белгән аксакал Турыш авылының гына түгел, районыбызның тарих сәхифәләрендә үз урынын алырлык хезмәт язды. Ул җирнең чын хуҗасы булган Лерон ага Гыйльфановның киләчәк буынга васыяте булып яңгырый. Гөлназ Җәлилова, Диндар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.